Казанда тарих яңара, матурлык хөкем сөрә, милли мохит туган телгә, мәдәнияткә төрә. Казан гөрли, таң калдыра бөтен милләт кешесен. Җыя, чакыра үзенә, бал кортларын әйтерсең. Бөтен җирдә тулып тора Казан күчтәнәчләре. Урамнарда тезелгәннәр милли бизәк төсләре. Шәп Арча читекләре, кәләпүш итекләре, калфаклар адым саен, юк нинди төрлеләре. Камзуллар бар, сәйләннәр, яулыклар, түбәтәйләр. Күз явын алып торалар мәрҗәннәр, беләзекләр. Халык килә күрергә дип шушы матурлыкларны. Башка җирдә юк бит андый милли горурлыклары. Казан кебек матур шәһәр дөньяда берәү генә. Бер күреп гашыйк буласың, яратып гомереңә.